Февраль баштарында Өфөнең Торатау конгресс холлында беренче мәктәп мәгариф форумы булып үтте. Унда һәләтле балалар һәм уларның укытучыларына махсус премиялар тапшырылды. Шулай ук укыту системына ярашлы фикерләр, тәкъдимдер әйтелде. Унда республика башлыгы вазифаһын башкаручы Ради Хабиров мәктәпләрдә 5 көнлек укытуга күчерү тәкъдиме менән чыгыш яһана. Ошо тәкъдим булгас, әле белем усактарында фикер алышулар бара. Был форумда район мәктәпләре катнашты. Баймак лицей-интернатнан безнең хәбәрчеләр репортажы. Форум тамамлану менән интернет селтәрдәрендә мәктәптәрдә 5 көнлек укыту системаһына күсүгә бәйле фикерләр куерды. Бик күптәрдә был яңалык кызыксындырды. Уга ыңгай һәм кире яваптар бер-бере менән бәхәскә инде. Ысынлап та, нисәмә елдар бер үк режимда эшләп килгән мәктәп системаһы был үзгәрешкә әзерме? 1 февраль көндә без Баймак районының делегацияһы Өфөлә үткәрелгән образовательный форум дип әйтәбез, шунда булып кайтырга туры килде. Но без электән уйлап йөргәндә, шу интернет системаһында 5 көнлек, чөнки укырга инде дип уйлый торгайнык. Баягы балалардан кайту килү ягын уйлаганда, каялары безнең битендә Баймак районының түгел, Әбиәлил, Хайбулла, Зылайыр районнарынан күп укыйлар. Бүгенге көндә генә без күсә алмайбыз битендә, чөнки ошо унда әйтелгәнсә укытучыларның да укытучыларга да ущерб булырга тиеш түгел, тине зарплата ягынан һәм отпуска ягынан да шуга ул бик төпле уйланырга тиеш дип уйлыйм. Баймактың интернат лицей укучылары был үзгәреште ыңгай баһалай. Чөнки ял көндәрендә балаларның күбеһе туган авылына кайтып йөри. Югары класс укучылары һә бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнүгә вакыттың күбрәк калуын билдәләй. Бердәм дәүләт имтиханы биргән укучыларга әһәмияте күрәк була, чөнки уларга 2 көн өйдә утырып әзерләнергә вакыт булачак. Мин бүген 11 сыйныфта укыганга күрә минем барыбер көне буе уку менән көне үтә. Һәм нагрузка күбәйәле дип уйламыйм, чөнки дәрес бетү менән барыбер консультацияларга йөрибез һәм удалы заниматься итәбез. Өйдә булга килә, ата-әсәләрне күргә килә һәм 6 көн укыганга күрә бер көн кайтабыз да, өйдә булып та өлгермәйбез, икенче көн кире интернатка киләбез бит инде. Чөнки балалар күбрәк ялты өлгерә. Кемдер укыга, егегә әзерләнәләр, улар өйдән дә тынычлыкта әзерләнеп өлгерәләр. 5тә кайтып үтәм, 3тә автобус, 2 сәгать монда көтү утырам әле. Итмәй кала, хаганып китәм. Нисә кеше шунса фикер? Бәлки ул кала мәктәпләре өчен бөтенләй туры килмәйдер. Шул ук вакытта 5 көнлек укуга күсү шәмбе көне балаларның өйдә ял итеп ятуын күз уңында тотмай. Был вакытта укучылар мотлак файдалы эшләр белән шөгыльләнергә тиеш. Баймактың 4 мәктәбе бар. Унда укыту системаһының тәртибен һәр учреждение үзе билдәләй. Шуга был үзгәрештә лә белем усактары үз мөмкинлегеннән сыгып хәл итәсәк мугаен. Ни тиһәк тә мәгариф ул илебезнең киләсәге һәм бүгенгеһе. Һәр төрле яңалыктар кешеләрдә хисап һораулар тудыра. Төпле уйланылган, һәр яктан да үлсәнелгән карар кабул ителергә тиештер. Рошания Рахимова, Хәйдәр Көмешбаев, яңалыктар.